41 елны сугышка озаттым авылдашларны. Менә шулай станция янындагы зур товарный вагоннарга җыелып утырганнар иде, шунда җырлап тордылар сугышка китүчеләр. Менә шунда бер җыры да, көе дә шунда истә калды. Һәм соңыннан минем әти инде 5 яшьтә чагында үлгән. Авылдагы малайларга, әтиле малайларга гармун алып бирәләр. Алар күтәреп йөриләр, мин тотып шунда өйрәнгән идем. Башкача гармун теге әллә нәрсәләрне өйрәнгән. Нотасын да белмим, беренчесен дә белмим. Менә шул вакыттагы ал булырбыз үлмәсәк, гөл булырбыз үлмәсәк, Германия җирләрендә урталай üzülмәсәк дип җырлаган җырлар истә калды. Менә күрәсез, шул чорда беренче сугышка китүчеләр, әле сугыш безнең территорияда булмас, Германия җирендә булачак сугыш. Шунда барабыз дип йөргәндә. Менә шул көй гомеремдә дә онытылмады. Һәм әле сабан туйларына гармунда уйнап йөргәндә булай әле дә ишетелгән. Менә шул көйне генә уйныйм, бер ярыймы?